Так. Құйдың мы? Яздыра мы? Әзір мі? Тұп-тұп қояңдар. Әзір. Ассаламу алейкум, жамағат. Сәлем достар. Ой, güzel. Кире әйләнепләр қайтты бите. Солай. Бір атна бойы көрмәдік бит біз анайы. Қойларда ердің ниләр майтар? Хәтта күбрәкте шулай бит. Хәтта күбрәкте. Әйе. Ниләр майтардан? Әйе. Ниләр майтардан дип. Авырып яттым, Роберт. Біз аны турда тыйғы тапшырды әйткән инде, мен сиңа саулык, сәламәтлек теләп, менә ниһаять син тирнәкләнеп килгәнсең, әйме. Карале, güzel, біз сине сагынып көттек атна буе. Син тагын да güzelрәк килгәнсең, бу юлы güzelрәк килгәнсең. Инҗи карлар явып үткән, нәни шәшләр. Күп шатлыклар алып килгәнсең. Без кадерле тамашачыларга. Башлыкмы? Ана дис Роберт, ә синең хәлләрең ничек? Минеке ничә багына булай Аллага шөкер. Күзеңнең астында янып тора, шунда кара янып тора бу я. Кара янып чыккан әйме. Дөньялар яктырып китте дисеңме? Нәрсә булды? Бераз гына дөньялар яктырып китте шул. Бакс галәмәтләрдер инде бу. Үзенчә шулай калды. Мин аны сизмәдем дә. Миңа менә син әйтәсең, кемдер тагын әйтә. Миндә ковид последствиялары, синдә бокс последствиялары. Калдык пустыклары. Боксның калдык пустыклары, синдә ковидның калдык пустыклары. Менә шулайрак безнең узган атлары узды. Бүген 14 февраль. Гашыклар көне. Аны ничек дип атыйлар? Изге вәли көне дип атыйлар. Юк, изге вәлиләр дип. Килешәм синең белән. Изге вәли берничек дә була алмый. Берничек дә була алмый. Гашыклар көне. Мотор итебез безнеңчә. Үткәрегез әле сездә. Якын кешегезгә, якыннарыгызга, дусларыгызга мәхәббәтегезне аңлатыгыз, хөрмәтегезне күрсәтегез. Чәчәкләр бүләк итегез. Гомумән ни дә булса бүләк итегез инде. Хотя бы bir матур сүз. Хотя бы 2 сүз. 3 сүз булсын инде. Мин сине яратам. Бәйрәм белән. Бәйрәмнәр белән. Нәрсәләрдән башлыйк? Нинди вакыйгаларга без гомумән күз салдык, игътибар иттек, әйме? Инде әлбәттә шул бер вакыйга бүтәнебезне, бүтән татар халкын берләштереп, игътибарларны телеэкраннан янына җәлеп иттерде. Ул да булса безнең фигуристкабыз Камилә Вәлиева. Һәм аның тирәсендә чыккан менә шушы гауга шулай. Гызырлар, нәрсәләр әйтә аласың менә син бу турыда? Беренчедән, беләсеңме, аның менә анализларында ниндидер бер мәддә ачыклаганнар бит. Пешмәгәйме шәк. Менә мин аны аңламыйм. Ул гомумән аңа ничек килеп эләккән икән? Менә шул сорау кызыксындыра мине. Беренчедән, икенчедән үзебезнең спортчыларыбыз, артистларыбыз арасында аны яклап чыгучылар, аңа үзләренең ниндидер теге җылы сүзләрен, теләктәшлекләрен белдерүчеләр шактый күп булды. Менә монысы инде аеруча сөендерә торган. Әлбәттә, монда инде бөтенебез дә берләштек. Монда куралы нәрсә ачу чыгара мондаймы? Әлеге вазгыятьтә 15 яшьлек нәни кызны, баланы тегеләр. Монда инде күбрәк шул АКШның Олимпия һәм Паралимпия комитеты мазганы хөрделәр. 15 яшьлек баланың Менә сезгә нәрсә кирәк? Сез нишләп баланы һаман җәберлисез соң? Нишләп сез аннан ниндидер гаип эзлисез? Белмим, Ничектер менә баланың психикасын бетерәсез бит сез шулай. Безнең яктан ниндидер шундый көчле спортчы чыгуга менә шуны тикшерә башлыйлар. Беләсем нәрсә дип әйтәм, монда англосакслар, русофоблар бит инде. Шулай. Менә шулай булып калсын да инде безнең Камиләгә тимәгез әле сез. Безнең Камилә әле күрсәтер әле сезгә, күрсәтмәгәнне. Менә шундый дәрәҗәләргә ирешкән спортчылар арасында безнең татар кызы 15 яшьлек кенә татар баласы булуы аеруча сөендерә. Шулай бит горурлык бит инде ул безнең өчен. Шунда гынасында горурлык Татарстаныбызны шул рәвешле таныта кызыбыз. Камилә, уңышлар. Камилә, уңышлар, брат. Шулай дип әйтеп куйыйк. Алга таба барабыз, алга таба шабабыз. Шабабыз димәктән, син хәзер шул спорт яңалыгыдыр инде, әйме? Үзебезнекеләрнең шабабыз дигәнчтән алтын алуы. Алтын медальчыларыбыз безнең ул да булса Олимпия уеннары, безнең чаңгычылар эстафетада
алтын медаль китерделәр. Хатын кызларда. Хатын кызларда, ир-атларда. Син үзең карадыңмы соң аны? Мин карадым. Мин карадым, куандым һәм Алар өчен җан атып утырдың. Безнең команданың өстенлеген 2 тапкырга берсен кем арттырды анда. Кем? Александр Большунов. Әллә минутка булдымы анда, әллә минут ярымга булдымы, әллә минутта 10 секунд булдымы. Афарин Большунов берүздә бит ул беренче урын алганда. Күрдеңме син аны тегене скиатлон уже оныттым да. Шаңгы ярышында. Менә беләсезме, шулай иттереп үзебезнең спортчылар өчен горурланып карый торган спорт ярышлары күбрәк булсын иде. Белсен ие. Алга таба дәвам итәбез. 3 4 15 26 85 и 3. Миндә беләсеңме, тагын бер спорт яңалыгы турында фикер алышып алыйк әле. Спорт белән бәйлем. Менә син футбол карарга яратасыңмы? Мин яратам һәм айрыша АПЛ. Челси өчен җан атасыңмы Челси әле? өчен җан атам. Айрыша АПЛ. Ярай. Премьер лигасының. Менә бер яңалык, әйме безнең Рубин әҗәтләре аркасында гомумән дә аренасыз футбол кырыннан башка стадионсыз кала ала икән. 2 ел дәвамында аларның 40 миллион сумлык әҗәтләре җыелган ди. 40 миллион. 40 миллион. 40 миллион сум. 2 ел өчен. Булар инде 2 ел буе түләмәгән булып чыга. 40 миллион әйме дисең син? 40 миллион Рубин өчен пүштәк не сум. Шуннапмы? Әни түләмиләр икән соң 40 миллион. Бу 40 миллион доллар булса менә, монысы менә икенчесендә инде. Димәк, 2 ел өчен аларның 40 миллион сумлык әҗәте җыелган һәм инде клубка кабат үзәк стадионда уйнагыз дигән кебегрәк Яңгырый. Сүзләр әйткәннәр. Русча әйтмешли намек инде. Намек ясаган инде. Бая. Тездән сез үзәк стадионга күченәчәксез. Тегендә үзәк стадион бар ди. Тегендә Акбар Салинда бу күрсәтеп яталар. Юк, беләсеңме, нәрсә без синең белән монда елмаеп утырабыз. Бер дә күңелле яңалык түгел инде. Үзебездә шул футболга күпме акчалар исраф итәләр, әйме? Әйе. Гафу итегез, әмма уйный белмиләр. Шулай бит? Уйный белмиләр. Юк, безнекеләр әлегә уйный белми. Безнекеләр әлегә уйный белми. Әлегә? Соңалар электә уйный белмиде түгелме? Бар, кайчандыр уйный. 2008 елның Россия җыелма командасы, футбол буенча Россия җыелма командасы 3-нчеләр булды бит Еврода. Анда шәп уйнадылар анда. Ахырданмы или алдан? Юк, 3-нче урын алдылар. Яра. 3-нче. Яра. Шолынның полицейскийлары менә монда язылган Моргенштернга каршы наркотиклар пропагандалау буенча эш кузгатканнар. Шундый көлкілі яңалык. Вообще көлкілі яңалык. Имеш моның тәнендә татуировкалар бар һәм татуировка нинде менә киндер төшергән. Күрдеңме сен киндер? Киндер исемлегенә ошаган ниндидер бер сүрәт ясалган. Сүрәт. Ләкин киндер диләр аны. Менә хәзер инде носкиларын да сатырга ярамый булачак именно тегене киндер төшкән носки. Соңыннан хәзер нәрсә футболкалар бар бит инде әйме? Ярамыйдыр бит инде, бейсболкалар бардыр. Аларны хәзер сатудан туктатырга кирәкме? Әйдә алай булгач, берсме тагын нәрсәне туктатабыз. Бу инде шул полицейскийлар кагыла киндер сюрпризларны. Киндер дип атала. Киндер белән сюрприз, киндер сюрприз булыр сиңа соңыннан. Әйдәгез туктатабыз шуны. Сез шулы полицейскийлар, господа полицейскийлар, шуны исегездә тотыгыз. Балаларыгызга, оныкларыгызга киндер сюрприз ала күрмәгез җәмәгать. Бу инде сезнеңчә пропагандалау булачак. Шулай битеме? Нәрсә эшләтергә микән безне? Менә бу яңалыктан соң. Мин беләсеңме, син бу яңалыкны сөйләгәндә мин гомумән тиккән генә утырдым. Әйе. Тукта, син нәрсә уйлыйсың соң моның турында? Моргенштернның иҗатын ничек кабул итәсең син? Берничек тә кабул итмим. Мин гомумән тыңлаганым да юк. Мин карамыйм да, мин аны гомумән менә җинем сөйми кыяфәтен. Ләкин полицейскийларның аның тәнендә ниндидер анда киндергә охшаган сүрәт табып алулары, бу инде көлке. Onun tekstlarına, мәгънәсез сүзләренә, мәгънәсенә гомумән игътибар иткәне булмады. Нәрсәдер язган? Меш. Мин аны аңламыйм. Ләкин ни дисәгез дә, аның музыкасы сыйфатлы, чыннан да. Музыкасын тыңлыйсыңмы? Музыкасын тыңлыйм. Ул штанг. Ул нормаль аңлый. Менә мин карт килеш шуны әйтәм, мине хәтта бийтә ул. Ә син яшь килеш аңа биймәсең хәтта. Һәм тагы бер нәрсә турында фикер алышасым килә име?
бир дә күңелле бер түгел инде ул, ләкин табиблар омикрон белән авырган кешеләрдә нейроковид дигән әйбер булырга мөмкинлеге турында кәефне искәртеп куйдылар һәм кәефне төшерделәр бит әле, Роберт. Нәрсә дигәнне аңлата бу? Аңлатып Бу битәрсең. нейроковидның 3 билгесе бар икән. Беренчедән, кеше берни дә иссизми, бернинди ризыкның да тәмен тоймый икән. Икенчедән, икенче билгесе, ул начар йоклый башлый, яисә гомумән йокыга китә алмыйча интегәйме? Бессонница була инде. Һәм инде өченче билге өченче билге аның хәтере начарлана башлый икән. Күрдегез, ясап булды. Дуслар, мин шуннан куркып киттем икән. Оныттым диде. Тövbe estağfirullah. Olay gana bula күрмәсен. Olay gana bula күрмәсен. Инде юкларга язсын инде, мен юклый алмау бик яман. Ләкин оннан да начарлана. Хәтер югалу. Хәтер югалы? Хәтер югалу аннан да начарак бит инде, Роберт. Әлбәттә. Син насибене күрдең. Ләкин ризыкның тәмен тоймауда шул кадәр начар икән. Шул кадәр нерв системасына шундый басым ясый. Әйтегез әле зинһар өчен, менә кемнәр авырды, кемдә шундыйрак билгеләр булды. Әйме, сезнең кайчан кайтты ул кире менә шул ризыкның тәмен татып карый алу мөмкинлеге? Кем белү, исләрне сизү. Менә Роберт миннән көлеп утыра. Юк, көлмим. Һәм өченчесе, оныттым. Хәтерне югалтты. Менә шул зинһар сез авырый күрмәгез, үзегезне саклап йөрегез. Амин, шулай булсын. Бер-бер. Без инде сезнең белән әкрен генә саубуллашабыз. Кырыгыз, саубулаш. Безнең киләсе очрашуларга кадәр кадәр китләрегез шундый күтәренке булсын. Нәкъ безнеке кеби. Әйе. Менә гүзәл терелеп килә, кәефе күтәрелә. Сезгә сау булыгыз. Ассаламу алейкум.